Мөселманнарның 11 ай сылтаны изге Рамазан айы бара. Һәр мөселман ай дәвамында ураза тотып кына калмыйча, мохтаҗларга фитр садакасы да бирергә тиеш. Ягъни Рамазан аенда фәкыйрьләрне хәстәрләү, аларга ярдәм итәргә дә бурычлыбыз. Фитр Рамазан айы ахырында гаит намазы укылганчы бирелергә тиешле садака. Ул быел 150 сум итеп билгеләнде. Туганнарыңа, бигрәк тә әти-әниләргә, әби-бабайларга бирергә ярамый. Чөнки әти-әнине без болай да карарга тиешбез. Фитр садакасын бирергә була янәшәңдәге туганнарга, мәсәлән, абыеңа, энеңә, племянниклар дип әйтәбез инде. Бүген белем алучы укучылар бар, менә аз керемле гаиләләр бар. Ягъни гадәттә 7 төркем дип Коръәндә 7-8 төркем китерелә. Ул инде юлчылар, юлда калучылар, юксыллар, мескеннәр, мохтаҗлар. Рамазан аенда бирелә торган икенче садаканың берсе фидия. Ул Аллаһ Тәгаләнең әмере буларак кабул итеп тә, ураза тота алмаган авыру, өлкән кешеләр тотмыйча калган ураза хакын үтәү йөзеннән бирелә. Быелны Диния нәзарәте каршында Гуләмәләр шурасы тарафыннан чыгарылган хөкемнән чыгып, инде нисап микъдарына ия булган кеше фидия садакасының күләме көненә 300 сумнан исәпләнә. Ягъни бер көнне 300 сумга я бер ятим мәскәннәрне ашату, мохтаҗларны ашату, яки инде бөтен 30 көн эчендә шушы 300-ны 30-га тапкырлап, инде шушы чыккан күләмдәге сумманы инде мохтаҗларга бирү, яки инде ризыклата бирү. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, биргән садакаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.